Курамшин Сәйит Рәфат улы хөрмәтенә тагын бер котлау хатын алдык. Бу юлы бер туган сеңлесе Әлфия, племянницасы Венера белән язганнар. Кадерле, сөекле, хөрмәтле абыебыз, бүген син ир-атлар өчен бик күркәм юбилееңа җитештең. Тормышның бар ягыннан да өлгерергә тырышып, сизми калдың 60 яшеңә җиткәнеңне дә. Ләкин саннарың арта барса да, күңелеңдәге булган энергияң, дәртең кимеми. Син һаман да шундый ук яшь һәм эш сөешчән булып торасың. Үз язмышыңның гүзәл шәшкәсен, Фәридә җиңгәбезне очратып, тату уягызны кырган идегез. Инде дистәләгән еллар бергә яшәп, алмадай татлы балаларыгызны тәрбияләп үстердегез. Алар да сезне кабатлап бик акыллы һәм тыйнак балалар булып үстеләр. Гомер буе Фәридә җиңгәбез дә безгә бер туган апабыз шикелле яшәде. Бушка әйтми торганнардыр, иратның бу тормышта бар ирешүләре дә хатын-кыз ярдәме белән дип. Әйе, бар олы ир-ат артында Фәридә апабыз сыман олы холыклы хатын-кызлар тора. Аңа сиңа аны бәхетле килеш яшәтүегез өчен бүген без бары бишле билгесе генә куяр идек. Сез ыгы-зыгылы тормышта без туганнарыгызга да вакыт табып, һәр вакыт олы күңелле һәм мәрхәмәтле булып яшәп киләсез. Без моның өчен мең рәхмәт укыйбыз. Гомерегезнең алдагы һәр көне дә имин уссын. Барчабызны да елмаюың белән гел сөендерсә идең. Бүгенге бәйрәмең дә күркле уссын. Теләгебез бүген иң мөһиме саулыкка төренгән озын гомер һәм тау кадәр бәхетләр. Теләр өчен бар әйберең дә бар шикелле якыныбыз. Аллаһы Тәгалә шуннан мәхрүм итмәсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Раббым, алда да яшрак күрешеп, туганнарча аралашып яшәргә насыплар кылсын иде. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Котлап теләкләр җыйдык бит, махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус-туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та, күңел синең яныңда. Раббым, язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагын да. Җиңги белән икәүләшеп, яшәгез тигез генә, кайгы-хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Котлы булсын туган көнең, кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек ушыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны, канатлан, шатлан әйдә. Елмайсыннарчы күзләрең матур булган бәйрәмдә. Хөрмәтле Сәйит Рәфатович, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы җырны да тыңларга чакырып калабыз. Шушы заманыга кырыгышын кырык якка ташла. Абыем киләсең елмаеп, изгелегең игелеген өчен сине яратуга чамаю. Кырыгышын кырык якка ташла. Абыем киләсең елмаеп, изгелегең игелеген өчен сине яратуга чамаю. Туган көнең белән котлыйм абый, озын гомер саулык телиме. Бу тормышта үзең беләсең бит, әткәйдән кәйдә син иде. Кырыгышын кырык якка ташла. Абыем киләсең елмаеп, изгелегең игелеген өчен сине яратуга чамаю. Кырыгышын кырык якка ташла. Абыем киләсең елмаеп, изгелегең игелеген өчен сине яратуга чамаю. Чишмәсенең назлы суы шифалыгы безне үстерде. Тормыш күгендә канат кагырлы,
көч бирде. Кырыгышын 40 якка ташла, абыйым киләсең елмая. Изгелегең игелегең өчен сине яратуга чамайо. Кырыгышын 40 якка ташла, абыйым киләсең елмая. Изгелегең игелегең өчен сине яратуга чамайо. Алатауга басып җырла әле, яшьлек искә төшсен абыйым. Бәрәскә тыңлап торсын бераз, моңланган чал чәчле сабыйым. Кырыгышын 40 якка ташла, абыйым киләсең елмая. Изгелегең игелегең өчен сине яратуга чамайо. Кырыгышын 40 якка ташла, абыйым киләсең елмая. Изгелегең игелегең өчен сине яратуга чамайо.